الحمد لله رب العالمين. Ел сайын Рамазан айында шәһәр күләмендә ифтар ашлары уздыру күркәм традициягә әверелде. Авыз ачу елда район хакимияте булышлыгы белән оештырыла. 21 май көнне Зәйдә мөэмин мөселманнар һәм мөслимәләр өчен зур авыз ачу мәҗлесе үткәрелде. Мәҗлес элекке имам Мөхтәзип, Ялчыгыл мәчете имамы Сәгыйд хәзрәт Камаловны искә алудан башланды. Хәзрәтнең вафатына 21 көн. Бу көнне Үзәк мәчеттә илә намазында аның рухына дога укылды. Аның урыннары җәннәттә кылсын иде иншаллаһ. Авыр туфраклары җиңел булсын инде, бик әйбәт кеше иде, яхшы кеше иде. Акыллы аксакалларның берсе иде. Килгән елларда да матур итеп кешене каршы ала белде, кеше белән эшли белде, һәм хакимият белән, һәм инде гади халык белән уртак тел таба белде, йөрәкләренә күңел ашыкчары таба белде. Район башлыгы Разиф Кәримов ифтарга җыелучыларга котлау һәм сәламләү сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Ул һәр кемгә уразаны соңгы көненә кадәр тоту өчен сәламәтлек, рухи ныклык теләде. Һәр кемне бу айда бары күркәм гамәлләр генә кылырга диде. Менә тагын җыелдык. Аллага шөкер, рәхмәт барыгызга да җыелып килгәнгә. Барыгызны да Рамазан айлары белән тоткан дуаларыгыз, тоткан уразаларыгыз барысы да кабул булсын. Шәһәребез мөэминнәре белән очрашуга килгән Татарстан Республикасы мөфтие урынбасары Рауил хәзрәт Зөфәров вәгазендә иске Рамазан ае турында сөйләде. Бу айда кылган изгелекләр өчен Аллаһы Тәгалә шиксез әҗер савап вәгъдә иткән. Гамәлең никадәр ихлас булса, әҗере дә шуның кадәр күбрәк булачак дип аңлата. Ошбу ай китә барган саен Аллаһ Рабыбыз дәрәҗәбезне күтәрә барса иде. Ошбу ай азая барган саен Аллаһ газа ва җәллә безләргә күп әҗерләрен, савапларын язса иде. Ошбу Рамазан шәрифебезнең дә урта бер өлеше, икенче 10 көннеге Рабыбыз Аллаһ Тәаләнең бәндәләренең хата гынахларын ярлыкау көннәре ва төннәре. Аллаһ да Рабыбызның рәхмәтенә ирешергә насип булса иде. Мөэмин мөселманнар күмәк рәвештә намаз укыдылар, сәждәгә китеп, ил көнгә иминлек күңелләргә рәхим шәфкать сорадылар. Намаздан соң 200-дән артык кеше мулдан корылган табыннар янына ашханәгә юнәлде. Ифтар ашы дин юлындагы кардәшләребез өчен күрешү, аралашу чарасы гына түгел, күңелләрне сафландыру, җаннарны ял итү өчен дә яхшы фырсат булды. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.